Ул галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән пайгамбар иде. Ул яратучысының Хабибим, сөеклем дип эндәшкән әфәнделәрнең әфәндесе иде. Ул пайгамбарларның хакиме иде. Ул соңгы пайгамбар иде. Ул мигражында бүтән пайгамбарларга намаз кылдырган имам иде. Ул кешелек дөньясын яктырткан юлбашчыбыз иде. Җәберләүләргә, зәрлекләүләргә, газапларга түзә алмыйча, ул сахабалары белән яраткан туган җирен, мөкаддәс Мәккәне ташлап китәргә мәҗбүр иде. Тау куышында качып ятканда пайгамбарыбызның кайгы тулы, хәсрәтле йөзен күргәч, янәшендә булган Әбу Бәкер хәзрәтләренең иреннәрендә шундый илаһи сүзләр пайда булды. Я Расулулла, җаным фида булсын синең юлыңда. Ла тахзан, инналлаху магана. Курыкма, шигенмә, хәсрәтләнмә, боекма, өметеңне өзмә. Аллаһ безнең беләндер, диде.